Hayırlı erте. Эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе игълан иткән әдәби бәйге җиңүчеләренә бүләкләр тапшырылды. Күп төрле талант иясе, сынчы, рәссам Бакый Урманчының тууына 125 ел. Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университетында ачык ишекләр көне узды. Яшь урманчылар әзерләү тәҗрибәсе белән галим Харис Мусин уртаклаша. Казан 11 мәктәбе үзенең мобиль кушымтасын ачып җибәрде. Ул укучыларга өстәмә мәгълүмат алырга ярдәм итә. Укытучыларга һәм ата-аналарга бер мәйданчыкта аралашу мөмкинлеге. Мәктәптә Рөстәм Миңнеханов уку классларын, библиотеканы, бассейнны, актлар залын һәм ашхананы карады. Лицей узган елның 1 сентябрендә Art City торак комплексында ачылды. Уку йортында 949 укучы халыкара дәрәҗәдәге белем ала. Ә хәзер рәсми хәбәрләргә күчәбез. Татарстан авыр хәлдә калган 1000 кешене кабул итәргә әзер. Бу хакта министрлар кабинетында күченеп килергә мәҗбүр булганнарны вакытлыча урнаштыру эшчәнлеген координацияләү өчен төзелгән оператив штаб утырышында хәбәр иттеләр. Аны Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин үткәрде. Күчеп килүчеләрне урнаштыру өчен бүген Санта, Жемчужина, Ливадия, Васильевский санаторийлары билгеләнде. Барлык пунктларда тулы әзерлекне раслый. Казанга килгәч, эвакуацияләнгән автобуслар белән вакытлыча яшәү урыннарына озатыла. Кешеләрне кайнар туклану белән тәэмин итәләр. Шулай ук медицин ярдәме белән дә диелә хәбәрдә. Аның чираттагы утырышы бүген оештырыла. Республика районнарында муниципаль совет сессияләре дәвам итә. Халык ышанычлылары башкарылган эшләр турында хисап тота. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Әлмәттә, Бөгелмәдә, Мөслимдә һәм Яшел Үзәндә булды. Тулырак парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинага бирәм. Җыелышларга кадәр ул социаль объектларны ачуда катнашты, җитештерү өлкәсендәге яңалыклар белән танышты. Ә депутатларга җирле икътисадның ничек үсүе, республика агросәнәгать рейтингында төбәкнең нинди урында торуына кагылган сорауларга җавап бирергә туры килде. Әлмәт һәм Бөгелмәдә узган сессияларда Фәрит Мөхәммәтшин социаль объектларны ачуда катнашты. Парламент җитәкчесенә нефть сәнәгате өчен җиһазлар җитештерә торган предприятияне тәкъдим иттеләр. Узган ел нәтиҗәләре буенча республика рейтингында район 26 урыннан 23 урынга күтәрелгән. Медицина хезмәте күрсәтү темасында читләтеп үтмәделәр. Игътибар белән тыңладым һәм шатланып утырдым. Әлмәттә дә, аерым алганда менә Бөгелмәдә дә күп кенә мәсьәләне шушы үткән 21 елда нәтиҗәле уңай хәл итеп районның дәрәҗәсен күтәрделәр. Район үзәгенең 300 еллыгы бөтен Россия сабан туе уздырылды. Максатчан программаларны үтәүдә актив катнаштылар. Мөслим район советы сессиясендә парламент рәисе төзекләндерелгән балалар сәнгать мәктәбендә чәчү комплекслары җитештерү буенча республикадагы иң зур заводта булды. Балалар сәнгать мәктәбе капиталь ремонттан соң ачылды. Кыллы һәм халык уен кораллары белән җиһазландырылган вокал, театр сәнгате бүлекләре эшли. Мөслимнең сәләтле балалары тагын үзләренең талантларын күрсәтергә әзер. Фәрит Мөхәммәтшинне балалар сәнгать мәктәбе генә түгел, агромастер җитештерү компаниясының масштабы да гаҗәпләндерде. Элеккеге авыл хуҗалыгы техникасы мәйданнарында чәчү комплекслары, культиваторлар, тәгәрмәчле тракторлар җитештерү буенча заманча завод эшли. Европадагы конкурентларыннан калышмас өчен яңа җиһазлар, роботлаштырылган эретеп ябыштыру комплексларын кулланалар. Продукцияны республикадан читтә дә, якын чит илләрдә дә саталар. Узган ел район өчен Мөслимнең 300 еллыгы һәм бөтен Россия авыл сабан туен үткәрү истәлекле булды. Сабан туенда төрле төбәкләрдән 35 меңнән артык кунак кабул иткәннәр. Эш йомгаклары киләчәккә планнар турында сессиядә фикер алыштылар. Сәнәгать һәм агросәнәгать муниципалитет икътисадының нигезен тәшкил итә. Авыл хуҗалыгында җитештерү буенча район республика рейтингында 14 урында. Утырышта иң яхшы агросәнәгать һәм социаль өлкә хезмәтчәннәренә югары исемнәр, тармак бүләкләре тапшырылды. Яшел Үзәндә шәһәрнең киләчәге яшьләр кулында дип саныйлар. Үсеп килүче буынга барлык шартларны да тудыралар. Порт яшьләр үзәге яшьләрнең иң яраткан урыннарының берсе. Капиталь ремонттан соң монда секциялар һәм түгәрәкләр, уку залы булган китапханә, социаль проектлар инкубаторы эшли. Инглиз телен студентлар да, яшь әниләр дә өйрәнә.
Фәрит Мөхәммәтшин барысында карады. Медиа үзәк табигый фәннәрне өйрәнү түгәрәкләре, сәламәтләндерү төркемнәре, репетициялар өчен заллар. Һәркем үзен күрсәтә яки үз талантын үстерә ала. Яшел үзәндәге мәдәни үсеш үзәге әлегә төзелеш стадиясында, төзелешнең кызган чагы. Совет сессиясында район икътисадын ил-күләм проектларда һәм республика президенты программаларында катнашуны җентекләп тикшерделәр. Бу зур сәнәгать үзәге Горький исемендәге заводта 9 судно төзелгән. Сыйыкландырылган газда эшләүче пассажирлар суднолары да төзелә. Серго исемендәге һәм машина төзелеше заводлары уңышлы эшли. Биредә индустриаль парклар, сәнәгать мәйданчыклары эшли, резидентлар исемлеге артып тора. Фәрит Мөхәммәтшин дөрес юлны сайлауларын билгеләп үтте. Депутатларны кешеләр белән ешрак аралашырга өндәде. Путь выбран правильный. Поддерживать малый и средний бизнес, предпринимателей и развивать вот эти индустриальные новые площадки. Я обращаюсь к депутатам, если к вам кто-то пришел, обратился письменно или устно, пожалуйста, не отворачивайтесь. Муниципаль совет сессиялары узган атнада республиканың башка районнарында да узды. Фәрит Мөхәммәтшин шулай ук Республика волейбол федерациясе президиумы утырышын үткәрде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Халыкара туган телләр көненә багышланган чаралар Казан федераль университетында да байтак булды. Телләргә өйрәтү методикасын камилләштерүгә багышланган онлайн семинарда хәбәрчебез Айзилә Батырханова да катнашты. Телләрне өйрәтүдә заманча һәм инновацион технологиялар, методиклар, проблемалар. Бу һәм башка бик күп мәсьәләләр телләргә өйрәтү методикасын камилләштерү, прогрессив практика белән алмашу мәйданы 6-нчы халыкара фәнни методик онлайн семинарында күтәрелде. Әлеге семинарда 5 илдән төрле дәрәҗәдәге катнашучылар бар. Алар арасында проректорлар да, телләр белән шөгыльләнүче, телләрне укыту методикасын камилләштерүгә үз хезмәтләрен багышланган профессор, галимнәр дә һәм әлеге телләрне укытуга үзләреннән көч кертүче гадәти мәктәп укытучылары, вуз укытучылары да бар. Семинарда инглиз, алман кебек чит телләргә өйрәтү турында, шулай ук төрки телләрне үзләштерүнең үзенчәлекләре турында бик күп мәгълүмат яңгырады. Казахстан, Төркия, Германия, Үзбәкстан һәм Россия югары уку йортларыннан галимнәр чыгыш ясады. Бик кызыклы һәм файдалы сөйләшү. Безнең өчен һәр оешманың вәкиле, алар үз өлкәләрендә, үз юнәлешләрендә, үз илләрендә танылган мөгаллимнәр, танылган лингвометодистлар үзләренең эш тәҗрибәсе белән һәм бүгенге көндәге эшнең торышы белән уртаклашалар. Айзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Бакый Урманчы сынлы сәнгатьнең аксакалы. Татар поэзиясенә һәм музыкасына нигез салучылар кем дип сорасалар, Тукай һәм Сәйдәш дибез. Татар сынлы сәнгатенә кем күпер салган дисәләр, Бакый ага Урманчы дип җавап бирәбез. Бүген сәгать 2дә Буа якташлык җәмгыяте музей хезмәткәрләре белән берлектә Бакый ага Урманчы истәлегенә багышланган чара үткәрә. 24 февраль көнне Хәерле көн Татарстан тапшыруында биек шәхескә багышланган фильмда карый аласыз. Халыкара туган телләр көнендә Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе игълан иткән әдәби бәйге җиңүчеләренә бүләкләр тапшырылды. Бүләкләү тантанасы Язучылар союзында узды. Әдәби музыкаль кичәдә хәбәрчебез дә катнашты. Республикабызда татар телендә төрле әдәби конкурслар оештырыла. Әлегә мондый масштаблы күп жанрларны үз иченә алган әдәби бәйге юк иде. Татар телен саклау һәм үстерү, татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баету, татар язучыларын иҗат итүгә кызыксындыру, әдәби әсәрләр иҗат итүче яңа авторларны барлау максатыннан тормышка ашырылган проект 10 номинациядә үтте. Булар роман, повесть, хикәя, поэма, шигырь. Конкурска 1500-гә якын эш килгән. Әдәби конкурслар ул гел булып тора. Моңа кадәр дә булды. Ләкин бу менә бу ярыш бәйге дип әйтик инде, ул моңа кадәр булганнардан бик нык аерылып тора. Үзенең приз фонды белән дә һәм масштабы белән. 15 роман килде. Барысында ир-атлар язган. Хатын-кызлар күбрәк шигъриятдә. Һәм беренче урынны шигырь буенча беренче урын, икенче урыннарны поэма жанрында да шулай
Біздің хатын-кыз шағира демеймін, ол чыннан да шағир Лилия Гыйбатуллина алды мәселен. Повесть жанрында біз hiç кетілмеген әгерчіден Наиля Харисова. Әдәби конкурста җиңүчеләрнең әсәрләрен иң беренче укып, бәя бирүчеләр дә котлады. Менә бу конкурс, ул әлбәттә күп хезмәт сораса да, аны йомгаклау, бүләкләр тапшыру чыннан да бәйрәм һәм безнең әдәбиятта зур бер вакыйга дип уйлыйм. Көн сарыла дәрә әзерлегенә, көн сарыла ишек яңагына, бишек челтәренә чуклар тезә, нарасыйлар баса аягына, тыпыр-тыпыр китә дөнья уйлап. Дөнья уйлы, буйдан буйга юллар, шул юлларга талир тәнкә чия без үстергән кызлар, безнең уллар. Ябык әдәби конкурста роман жанры күләмле булу сәбәпле җиңүчеләр исемлеге күптән түгел генә игълан ителде. Нәтиҗәләр көткән өметләрне оклады. 3нче урынга лаек булган драматург Рауил Сабыр прозаик буларак танылды. Фирдус Хималдинов тарихи роман иҗат итеп, әзер язучы булуын, Зилфәт Хаким татар әдәбиятында үз стилен тапкан роман остасы икәнлеген раслады. Идеясы әйтәм бит, чит илдә туды. Вакыйгалар бара Германиядә һәм безнең илдә. Узган гасырның 40нчы еллары белән бүгенге көн параллель рәвештә бара. Инде сөендергәне шул, димәк, мин үз эшем белән шөгыльләнәм. Яраткан эшем белән һәм үз эшемдә ниндидер уңышларга ирешә алам. Бик куаныч. Димәк, тикмәгә яшәмәгән, дөрес яшәгән. Бәйге җиңүчеләренә дипломнарны һәм сертификатларны Марат Әхмәтов белән жюри рәисе Иркаил Зайдулла тапшырды. 1000 ярымга якын язма эш килгән икән. Менә бу үзе республикабызда, милләттәшләребездә никадәр зур талант ияләре бар икәнен күрсәтә торган мисал. Димәк, телебезнең язмышына өмет бар. Дөрес, әле ул килгән язмаларны җиңүчеләрен дә, җиңә алмаганнарын да, аны инде без һичшиксез укучыларга җиткергә тиеш булабыз. Андый планнарыбыз бар. Укучылар да кабул иткәннән соң, әгәр дә менә аларның күңеленә юл тапкан булсак, без инде бу нәтиҗәгә тагын сөенербез. Бәйгенең максаты ул әлбәттә менә инде берникадәр заман шаукымы белән, инде тормыш мөхитебез үзгәрә барганы белән исәпкә алып, менә бу күшегеп килгән безнең күңелләренә әдипләребезнең, шагыйрь язучыларыбызның әзрәк җан җылысы өрү иде. Бәйгегә килгән әсәрләр киләчәктә китап итеп бастырып чыгарыла. Шулай ук электрон гаммәви чаралар, көндәлек матбугат аша да укучыларга тәкъдим ителә. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында шагыйрь һәм музыка фестивале узды. Фестиваль төрле музыка коралларында уйнаучы һәм декламация белән шөгыльләнүче сәләтле балаларга иң яхшы концерт мәйданчыкларында чыгыш ясарга мөмкинлек бирә. Концерт программалары белән Муса Җәлилнең оныгы Татьяна Малышева шөгыльләнә. Фестиваль кысаларында Татарстанның төрле шәһәрләрендә Казан, Әлмәт, Түбәнкама, Чаллыда 8 концерт узган. Концертларда Җәлил укулары халыкара әдәби конкурсында җиңүчеләр дә катнаша. Яшь катнашучылар арасында шагыйрьнең оныкчыгы, скрипкчы, күп санлы халыкара һәм Россия фестивальләрендә катнашучы Елизавета Малышева Җәлил дә бар. Ә инде гала-концерт Ватанны саклаучылар көнендә Мәскәүнең кече концертлар залында уздырылыр дип көтелә. Берникадәр тәнәфестән соң Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университеты профессоры, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Харис Мусин белән әңгәмә карыяласыз, бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында 7нче Сәмрух ел премиясын тапшыру тантанасы узды. Анда ел дәвамында сәләт хәрәкәтендә актив катнашучы талантлы балалар һәм яшьләр, берләшмәнең проектларын гамәлгә ашырырга ярдәм итүче партнерлар, сәләтлеләр һәм уңышлы инициатива авторлары бүләкләнде. Тулырак алдагы сюжетта. Иң сәләтле ел дәврендә сәләт дөньясында актив булган балалар һәм яшьләр исемлеген Сәмрух ел премиясы нәтиҗәсендә ачыклана. Тамашачылар, җан атучылар әзер һәм берничә мизгелдән җиңүчеләрнең исемләре билгеле булачак. Киттек, карыйбыз. Әлеге премияда барысы 14 номинация катнашып җиңү яулау мөмкинлеге бирелде. Аларның арасында ел сәлкеше, ел айдаманы, ел директоры һәм башкалар. Шулай ук быелны өр-яңа ел проекты номинациясе өстәлде. Ел айдаманы исеменә лаек булдым һәм гаҗәп шатман. Ел айдаманы башка номинацияләрдән аерылмалы буларак, айдаманнар ярышында
вакцинациялар сыныйлар һәм ушуннан да зур тәҗрибә бирә, үзләр шәхес буларак ныгырга ярдәм итә. Мин бик шатмын бу җиңүгә ирешкән, чөнки менә шу тырышлыгымның нәтиҗәсе шундый булуы белән горурланам. Һәм әлбәттә ел Айдаманы исемен йөртү минем өчен зур җаваплылык һәм сәләткә шу мөмкинлекләр өчен рәхмәт әйтергә телим. Biz сәләт шәхес аланын күрсәттек һәм ел кулдашларында үзебезне күрсәтергә без бик шат. Бүләкләү тантанасына кадәр катнашучылар портфолио тутыру, гаризалар тапшыру, экспертлар алдында чыгыш ясау кебек этапларны узды. Беренче этап гаризалар кабул итү, икенче этап катнашучыларның портфолио нигезендә сайлап алу. Быел конкурска 90ннан артык гариза кабул ителде. Шуларның 70-е портфолио нигезендә киләсе этапка үтте. Өченче этап әңгәмә нигезендә сайлап алу. Катнашучылар үзләре белән таныштыра, жюри сорауларына җавап бирә. Һәм 4нче этап премия тапшыру. Җиңүчеләргә дипломлар, сәләт партнерларыннан истәлекле бүләкләр. Айрым дөньяга ләкән кебек, хәтта үземне бераз шик кеше кебек итеп хис итәм. Чөнки мин һәр вакыт Тимурга да әйткәнем бар, минем кызганычка каршы балачагым сәләтсез үтте. Ә мин сезгә көнләшәм бераз гына. Быел әлеге премия 7нче тапкыр үткәрелде. Киләсе елга әлеге премия шулай гөрләп, сәләтлеләрне тагын да күбрәк илһамландырыр дип ышанабыз. Динә Нәҗметдинова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары. Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университетында ачык ишекләр көне узды. Урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында катнашып, яшь белгечләр әзерләүнең үзенчәлекләре, Татарстанда урманнарны үстерүдәге алдынгы тәҗрибә турында сөйләде. Яңа буын белгечләрен тәрбияләүдә күп еллар Саба урман хуҗалыгын җитәкләгән Нургали Миннехановның эш тәҗрибәсенә тукталды. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Хәерле иртә, Харис Гайнетдинович. Сөйләшүне легендар урманчы Нургали Миннеханов урманчылыкны үстерүгә керткән яңалыклардан башлыйк әле. Нургали Миннеханович белән без бер лесодан чыккан кешеләр, ул да үзенең хезмәт юлын Кызыл Йолдыз урман хуҗалыгында Россиянең һәм Татарстанның атказан урманчысы Габдулхаков, Тимерхан Габдулхаковның кул астында эшли башлаган кеше. Мин шул ук лесозда эшләдем кайча яшьлегемдә. Нургали Миннеханович яшьлегендә шунда эшләп Саба лес промхозына киткән. Саба лес промхозы теге урта хәллегенә бер лес промхоз булган. Ул шуны менә үзенең сирәк интенсив сирәкләү кисү сулын кертүе белән бик яхшы иттереп алга җибәрә бердән агач материаллар барлыга килә эшкәртергә. Агач булгачын эшкәртәсең. Алардан төрле халык хуҗалыгында файдалана торган товарлар җитештереп, шулар белән бик алга китә. Икенчедән менә бу сул сирәкләп кисү. Ул вакыттан белән Европадагы, без әйтәбез инде, урман фәне, урман сәнәгате Европада барлыкка килгән дип. Менә ул аны шул вакытта инде үзенең сул иттереп кертеп, ул сул бик отышлы. Татарстанда урманнарны яңартуда нәрсәләргә аерым игътибар ителә? Бүгенге көндә безнең урманнарыбызның мәйданы Татарстанның 1,271,000 гектар. Шуның 1,231,000 Россия дәүләт урман фонды. Бездә инде ике заповедник бар. Берсе инде биосфера, Волга биосфера заповедники, икенчесендә национальный парк, милләт паркы, Түбән Кама һәм Казан шәһәренең һәм бүтән шәһәрләрнең инде әз генә күп күләмдә түгел, әз генә урман, шәһәр урманнары бар. Менә шушылар тәшкил итә. Но бүген көндә урманлылык республикада 17% ярым. Бу күрсәткеч буларга тиеш кешегә комфортны һәм уңай яшәү өчен 25%-тан да ким буларга тиеш түгел. Бу өлкәдә бүген безнең дәүләтебез дә, хөкүмәтебез дә урманчылар да һәм гомумән кем хуҗалык итә җирдә барсы да шушы урман мәйданнарын арттырусында эшлиләр. Монда инде беренче урынны алып тора Топилләр, шулай ук Усагыбыз, аннары икенче урында тора безнең Имәнебез.
Урманнар белән әйләнә тирән мөхитнең бер бөтенлелеген саклап калу өчен нәрсәләр эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Урманны күбрәк карыйбыз агач материаллары дип инде. Урманның әле аның агач материаллары гына түгел, аның турыдан туры менә йогынтысы бар тирә-як мөхиткә. Тирә-як мөхит нәрсә ул? Безнең беренчедән чишмәләребез. 10 ел күрсәтте, кырлардагы, ярганаклардагы чишмәләрнең күбесе корып беттеләр. Кызганыч хәл, урман чишмәләре барсы да сакланды, суның күләме дә кимемәде. Урманнар чишмәләребезнең башы. Су яшәү чыганагы. Икенчедән, сулый торган һавабыз. Урманга килеп күрүгә, ой, ничек рәхәт сулыш алабыз дибез, ничек рәхәт безгә дибез. Моның барысында урманнар тудыра. Урманчылыкка белемле яшь белгечләр әзерләүдә нинди яңа алымнар кулланасыз? Урманның табигатен инновация һәм компьютер белән үзгәртеп булмый. Урманны өйрәнү өчен генә компьютердан, инновациядән файдаланып була. Урманның табигаты, характері, үсү мөмкинлекләре һаман шулай калдылар. Мин шуларга таянам. Бүгенге көндә инде бик күп кенә яңалыклар килде урман хуҗалыгына нәрсә белән. Агачларны менә мотор затлы, шундый бик файдалы агачларны үстерә алабыз. Клеткалардан, күзәнәкләрдән, инвертордан, булар инде зур яңалык. Аннары соң урман хуҗалыгына килде. Авыл хуҗалыгына күптән бар инде ул. Селекция сүзінде отбор, сойлап, яқшыдан яқшыны булдыру. Менә бу өлкәдә без инде бу турыда үзебезнең студентларга бик яхшы итеп аңлатырга, бирегә тырышабыз. Менә biz узган урман юлын бүгенге яңалыклар белән бәйләп, хайран, яхшы теге студентларга үзләштерә торган итеп лекциялар укырга тырышабыз. Практически студентларыбыз да безнең инде әйтергә кирәк күбрәк авылдан киләләр. Авыл балалары инде хезмәт сөючән, эшне яратып. Аннары безнең хезмәтебездәге нинди хезмәт, урманчы хезмәте. Бер профессиядәген, бер һөнәрдәген үзеннән соң җирне яшелләндереп, бизәп китмәй. Biz утырткан агачлар, biz тәрбияләп үстергән урманнар, алар безнең планетабызны, җир анабызны яшел үрнәкләргә бизәп, бездән соң инде менә шаулый безгә дуга булып баралар дип карарга кирәк әле, дин ягыннан да кирип китсәк. Шуңа күрә без балаларыбызны менә шулай итеп тәрбиялибез. Менә җирдән аерылмаска. Харис Гайнетдинович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университеты профессоры, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Харис Мусин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.